Татар йөзе сәхифәсендә язучы Рабит Батулла «Кара бүлмә», «Ак йорт», шулай ук ядкарханәсендәге гади, ләкин кызыклы экспонатлар турында сөйләр. Ассаламу алейкум, исән саулармысыз, хөрмәтле тугандар. Шыршы авылының ядкарханәсендә без, ягъни музейында. Менә без 19-нчы гасырдагы агач архитектуры, татар архитектурасы йортында, менә бу. Менә түшәмнәре, ишекләре, бөтен нәрсә. Менә бу бүлмә кара бүлмә дип аталган. Ягъни аш бүлмәсе. Кара бүлмә дигән сүз, ул кырымлы бүлмә дигән сүз, төтенле бүлмә дигән сүз. Аш исе, суган исе чыга торган бүлмә. Шуңа күрә кеше кунакны монда йоклатмаган, хуҗа кешееме, ак өйдә йоклаткан. Монда әллә ни теге борынгы әсбаплар юк, ләкин берничә әсбапны күрсәтергә була. Менә монда әйтик, менә бу лампа. Менә бу лампа, керосин лампасы куыксыз ул. Керосин юк. Менә монсы да, монсының керосины бар. Бу куыклы, бу әле заманауи, бу советтар вакытындагы бу лампа бу. Бу элегрәк менә иде. Инде сукыр лампаны пилтәсе дә инде иткән име. Менә чынлап та жалган намим ут сүнгән вакытларда авылда теге бураннарда яки анда кышкы яңгырларда, яшеннәрдә ут сүнгән вакытта мин шушыны яндырам. Яндырам да шушы сукыр лампа янында утырам. Әмма ләкин мин бик хак түгел, искелек калдыгы бар әле. Мәсәлән, бу урындыкларга карагыз. Бу урындыкларны миңа шушы авыл кешесе бүләк итте. Менә ул какшаган инде, менә күрәсез, аны ултырсаң авып китәргә мөмкин. Ләкин менә буларның бөтенсе кырып эшләнелгән, һәм авылдагы агач станокта име кыргычлар белән эшләнгән, күрәсезме? Орчык кебек матур име, җыйнак кына матур урындык бу. Менә аның әле монсының аратасы да юк. Ләкин мин миңа бик кадерле бу. Мин аны рәхәтләнеп алардан алып киттем. Менә икенчесе. Менә икенчесе. Икенчесе, өченчесе дә бар. Ләкин моны име сипләргә кирәк, яңартырга кирәк. Һәм шушы күренештә буямыйча үз төсендә ядкарханәдә калдырырга кирәк. Менә монда бер сурәт бар менә бу төштә. Бу бөтенләй музейга кагылмый, ләкин аны әйтмичә үтеп китеп булмый. Бу Мәмүн Сютюшев художникның име эскизы. Кичер мине әнкәй дигән пьеса куелды минем Академия театрында. Ул 10 елдан артык барды, өзлексез артык барды. Менә монда уйнадылар Равил Шәрәфиев, Габделфәрд Шәрәфиев, Гөлсем Исәнкулова, Ринат Таҗетдинов, Әсәр Шакировлар. Дөмбөрдә дә уйнадылар. Зур уңыш казанды бу спектакль. Шуңа күрә менә бу Мәмүн Сютюшевның хатирәсе булып, аңа дуга булып барсын дип, менә шушы ядкарханәгә элдем мин аның эскизын. Ул аны миңа бүләк иткән иде заманында. Менә безнең Биектау төбәгендәге Шыршы авылындагы ядкархана, ягъни музейдагы репортажыбыз инде ахырына якынлашып килә. Рәхәтләнеп карагыз. Сорауларыгыз булса телевидениегә җибәрегез, мин җавап бирергә тырышырмын. Хәзергә инде сау булашыйк. Хушча калыгыз. Иминлек телим сезгә.